Hörmətli tamaşaçılar, Kongressda qonaq бар дигән тапшыруда безнең бүген Башкортстаннан килгән шагыйрәләребез катнаша һәм алар белән танышып узыйк. Безнең Фәнзия Максутова һәм Әлфия Булат исемле шагыйрәләребез. Сүзне сезгә бирәбез. Мен Башкортстанның Бырай районында яшим. Башкортстан китап нәшриятында балалар өчен 4 китабым чыкты. Серле чәчәк, Кыңгыраулы алка, Кышкы бизәкләр һәм Саумы бакчам исемле балалар өчен китапларым чыкты. Мин балалар шагыйрәсе булам. Һәм Башкортстан Язучылар союзында агза булып торам. Гомерем буена балалар бакчасында тәрбияче булып эшләдем. Шуңа күрә дә балалар өчен шигырьләрем күбрәк языла торгандыр. Зурлар өчен дә шигырьләрем бар. Әлеге көндә Борайда Ак Калфак татар хатын-кызлар оешмасы төзелде. Шул оешмага мине җитәкче итеп куйдылар. Калфак шигәм дигән шигыремне алып килдем. Калфак шигәм укаҗипләр белән кайып бизәк төшерәм. Хыялымның инҗе сәйләннәрен бүген калфагыма күчерәм. Бар да күрсен, урамнардан үтим. Карап калсын күпләр аптырап. Тик сәхнәдә калган калфакларның киләчәге булсын яктырак. Тарихларда калып барган җәүһәр, озак еллар үзде үзәкне. Урамнардан узыйм горур атлап, җаным минем милли бизәкле. Күрсәтегез, кайсы кибетләрдә матуррак бар ул, бар тагын. Я әйтегез, нинди киемнәргә тиңдәш булыр татар калфагы. Сөенечем сәйләннәргә тезеп, бизим, шигәм бәхет эчендә. Нурын чәчсен, сафлыгын өләшсен. Калфагымда, күңелем төсендә. Урамнарга чыктым, явар миңа, төрле фикер, караш салкына. Күпләр әйтер, ничек матур була ак калфаклы татар хатыны. Бик рәхмәт Фәнзия ханым. Инде сүзне Әлфия апа сезгә бирик. Мин Башкортстанның Миякә районы Шатмантамак авылында туып үскәнмен. Бүгенге көндә Бишбүләк районы Кыңгыр Мәнәүз авылында яшим. Шигырьләрне бик яшьли яза башладым, үсмер чактан ук. Бик күп шигырьләр яздым. Без яшь чактан күп китап укый идек, шуның шаукымы булгандырмы. Бүгенге көндә бик күп шигырьләрем газета, журналларда басылды. Төрле темаларга язам. Шагыйрьлек темасына бик күп шигырьләрем бар. Мәхәббәт темасына, туган якка, балалар өчен шигырьләрем дә бар. 20ләп шигыремә көй язылган, аны башкаралар. Интернетта берничәсе бар. Менә шагыйрьлеккә нык игътибар итәм инде, зур бәя куям шагыйрьлеккә. Шуңа күрә шундый шигырьләрем күп. Шуларның берсен укып күрсәтәм. Шагыйрь шулай гына яши ала. Әй син дөнья, кая барасың дип, каләм, теле, йөрәк туктаганчы, тамак карлыкканчы оран сала. Шагыйрь шулай гына яши ала. Кагылганда пычрак куллар белән күңелеңнең нечкә кылларына ярсып тартылганда үзелеп кала. Шагыйрь шулай гына яши ала. Упкын читләрендә торганда да өмет белән яши киләчәккә. Җырларыннан якты күпер сала. Шагыйрь шулай гына яши ала. Бүгенге көндә дин белән ныклап өйрәнергә тырышып йөрим. Шуңа күрә дини шигырьләрем дә бар. Менә фәлсәфи шигырьләрнең берсе «Әдәм баласына акыл җитми» дигәнне укып күрсәтәм. Ходай бит ул син дигәнчә итми. Барысын да язган язмышка. Бер кеше дә теләгәнчә китми, ни кылганын белми тормышта. Кай вакытта яшиселәр килми, үлем ялварасың Худайдан. Үлем түгел, хәтта шир дә тими. Газапларың әҗәл булайда. Мин бәхетле дигән чакта кинәт бәла кага килеп ишекне. Худай җавабына әйдә кинән, тик соңгарак калып ишетте. Гомеремне калдыр зинһар өчен дип кусаң да Газраилең китми. Вакытында тәүбә итәр өчен әдәм баласына акыл җитми. Бик рәхмәт Әлфия ханым. Инде менә Башкортстанда яшәп иҗатчы татар шагыйрәләре кичә безгә инде 2 октябрь көнне һәм бүген сез кунак буласыз.
Кичә 2 октябрь көнне сез Казан утлары һәм Сөембикә журналында очрашулар, анда редакция хезмәткәрләре белән очраштыгыз. Башкортстанда чыгып килүче вакытлы матбугат белән, алар белән хезмәттәшлек итәсезме? Һәм нинди татар телле вакытлы матбугатны хәзер яратып укыйлар, яратып алдырталар, аларның тиражлары артамы, яисә киресенчә кимеп барамы? Шул турыда да бераз фикерләрегезне бүлешсәгез иде безнең белән. Һич шиксез хезмәттәшлек итәбез. Менә Толпар журналында минем хикәяләрем дә басылды, шигырьләрем дә басылды. Өмет гәзите белән чыкканнан бирле хезмәттәшлек итәмен, бик яратып укыйм. Кунак кебек кабул итәм. Өмет гәзитен яратам, андагы кызлар янына редакцияларга, Толпарга да һәр вакыт барып торам. Кызыл таң гәзите белән дә шулай ук. Аларның тиражлары бар, халык яратып укый. Менә мин үзебезнең авылда бик күп кешеләрдә Өмет гәзитен һәм Толпар журналын күргәнем бар. Инде менә Фәнзия ханым, сезгә сорау. Хәзерге көндә Башкортстанда татар телле китаплар күп чыгамы? Сез алар белән кызыксынып барасызмы? Башкортстан китап нәшриятендә Зәйнәп Биишева исемендәге нәшрият бит инде безнең татар телле китаплары бик чыкмый дип әйтеп булмый. Менә без татар телле язучылар, безнең үзебезнең бүлек бар язучылар союзында. Шунда тикшерелеп, союз членнары булганнары турыга итеп бирәбез бит инде. Шулай үзенең вакыты җиткәнен көтеп, чират көтеп, китапларыбыз чыгып тора дип әйтергә мин. Китаплар чыга, үзебезнең кибет бар, шул китап нәшриятының кибете бар, анда кереп карасак та бик күп китаплар тора, татар телендә чыккан китапларда. Бик зур рәхмәт. Инде менә әлбәттә әдәбият, шигърият, бу бит инде ялкынлы хисләр, романтизм, шундый агымнарга туры килә. Яшьләр ничек әдәбиятка? Яшьләр киләме әдәбиятка? Юк димәсем, мин менә безнең хәзер икесе дә университет бит инде, педагогический институт университеты, анда бик күп кызлар, егетләр укыйлар, язышалар. Бар безнең язучы кызлар, егетләр. Укыйлар китаплар, шигырьләр дә бар, язышалар. Инде менә бүгенге тапшыруыбызның нәтиҗәсе буларак, үзегезнең шулай ук Сәхип Җамал Аккалфак оешмасының җитәкчелеге белән килдегез бит инде сез берлектә. Һәм гомумән татар конгрессы эшчәнлегенә үзегезнең бәягезне биреп китсәгез иде. Бәябез бик әйбәт. Мин менә мәсәлән татар конгрессының эше белән бик канәгатьмен. Ул кайсы җирләрдә генә нинди генә эшләр башкармый. Безнең үзебезнең Башкортстан конгрессының рәисе Алик абыйга шул кадәр зур рәхмәтлемен. Ул бик зур эш башкарды. Менә безне шунда китерер өчен генә дә шул кадәр зур эш башкарды һәм бүгенге көндә безнең белән йөреп тә өлкән яшьтә булуына карамасан, шул кадәр оештыру эше аңарда көчле. Зур рәхмәтлебез. Шуның өстенә Сәхип Җамал хатын-кызлар оешмасы Динә Мурзакаевага да рәхмәтлебез. Ул оештырмаса без монда килә алмас идек. Шуның өстенә безнең Миякә районы шагыйрәләрен җыеп, Динә апа китап чыгарды, без 2 китап чыгардык, аның ярдәме белән ул элек нәшриятта эшләгәнлеге белән безгә зур ярдәм итте шунда. Менә мин әле шул аның ярдәме белән чыккан, Миякә районында чыккан, Миякә районының шагыйрьләре кергән китапны кулымда тотып торам. Шушы җыентыкка гына керде минем шигырьләр, нәшриятта әле басылмады. Шигырьләр күп булса да, шуңа күрә менә бу очракта да Сәхип Җамал эшчәнлеге белән дә Динә апага зур рәхмәтлебез. Аның Башкортстанда Сәхип Җамалның оешмасы булмаган район юк. Аккалфакта шулай ук алар белән бергә эшли. Менә мин үзем Бишбүләк районында Аккалфак хатын-кызлар оешмасының урынбасарымын, рәисе Лилия Ахметшина бик матур итеп алып бара. Миякә районында Сәхип Җамал хатын-кызлар оешмасының урынбасарымын. Анда Кәүсәрия бик әйбәт итеп оештырабыз, төрле бәйрәмнәр үткәрәбез, хатын-кызлар белән төрле темаларга сөйләшәбез, вагыз кебек акыл биреп, бер-беребезгә киңәшләр итеп, бергәләп бик матур итеп эшләбез. Татар хатын-кызлар оешмалары белән без районнарда яшәсәк тә, тыгыз элемтәдә торабыз. Әле күптән түгел генә берничә кабат булды инде шагыйрәләр сүзе җиһан сере дигән Уфа Нур татар дәүләт театрында үтте. Шунда катнаштык без.
шул татар конгрессы оештырган чаралар инде алар менә районнар белән дә тыгыз элемтәдә торалар әле безнең Акколфак оешмасы Уфаныкы Люция Ябировна килеп шушындый чара үткәреп китте, районга да оешма булдырып. Без хәзер үзебезнең районда бу эшне дәвам итәргә турабыз инде. Инде безнең дәвам итү безнең ул эш барадыр инде, аңа хәтле дә оешманы эшләмәсәләр дә без шул юнәлештә эшли идек. Безнең район татарлар яшәгән төбәк инде ул, шуңа күрә андый эшләр, мәдәни чаралар бар эшләрдә үтеп торды. Без шушы эшләрне һаман да дәвам итәрбез дип уйлыйбыз инде. Конгрессның эшчәнлеге белән без бик канәгать. Форумда 16 елда татар хатын-кызлары форумында катнаштым. Кайтып үзебезнең иптәшләр белән шул турыда шунда күргән белгәннәр, тәэсиратлар белән бүлештем. Үзебезнең Алга дигән район гәзите бар, шул Алгада чыгыш ясадым. Менә шундый тыгыз элемтә бар безнең арада дип әйтәм. Бик зур рәхмәт. Инде хөрмәтле тамашачылар, бүген конгресста кунакта тапшыруында безнең Башкортстаннан килгән шагыйрәләребез иде. Татар телендә иҗат итүче Фәнзия Максутова һәм Әлфия Булат булды. Рәхмәт.